Hazırmı? Sana soylap alırga gına kerek bulaşak. Jey mi kız mı? Jey. İrte uyanı mı? Tünle son yutlarga yatı mı? Tünle son yatırga. Şeker mi oğul mu? Şahar. Beliş mi? Tıkmaşlı aş mı? İkisini de itiremeyin. Yok. Beliş mi? Tıkmaşlı? Tıkmaşlı aşını da yaratam, belişini yaratam. Eyde beliş olsun. Şiber yüz mü? Matır figuru mu? Matır figura. Kuzga kurun turgan bulurgan mı? Buldu. Nişek başlaydı. Bunda yigitlerden gene reaksiya oldu. Algınga paket. Kuzga kurun turgan bulurgan mı? Kişilerinin uyların okurgan mı? Kuzga kurumlu. Бассейн mı? Sportzal mı? Бассейн. Tanışlık mı? Ekstrem mi? Tanışlık. Bir atma telefonsuz mu? Okşasız mı? Telefonsuz. Vakit maşinasına oturup kileşekке barır edin mi? Elle indi ötkenlerge qaytıp keler edin mi? Gelişekke var oydu. Kileşekke barıp nerseler işler edin? İşler edin. Nersene? Afişler ilip koyarım dedi. Nerse göz aldına getiresin sen. Mine 10 yıldan, 15 yıldan, 20 yıldan İlşat Sarfin. Bilmem. Nindi ol. Залларны тутырып, рәхәтләнеп, тамашачыларым күп булып, бер районга барып, ничәдер көн алып, менә үзенең Монысы хыял максат. хыял максат. Алла бирса теге атказанган булып, Атказан исемнәрен алып, 35-нче сезон дип. Ие, менә шундый максатларга ирешергә. Күзлек киеп, Hem şu Күздән киябез бу. 20-25 yıldan soň İlşat Safin, mine bugünkü İlşat Safinga nerse dip eytiridi. Бүгенме? Mine 25 yıldan soň İlşat Safin, sen göz aldına getir özüňni. Hem mine bugünkü İlşat Safinga nerse dip eytiridi ol. Mine özüňe bugün nerse dip eýte almaýsyň sen. Илшат Сафисин бик тырыш егет әйме. Эшләргә кирәк, тырышырга кирәк. Синнән барысы да була, әйдә. матур сөйләшәсең кешеңне күрәп. Әйе, матур сөйләшәсең кешеңне. Долларны алып кал, брат. Эшлә, синнән була, син авыл итеп әйтәр. Demek sen biraz yalqaulanasan. Barmı Юк, anda бит sıfat артистлар sende? һәрвакыт ялкаулар битендә бар. Юк, инде ялкау дип әйтмим. Бар инде һәрвакытта, но ялкау дип әйтмәсин. Иршат, Эльвираның Менә ничек әйтим, вакытында эшләп барырга кирәк. Эльвираның бер соравына авылмы шәһәрме дигәч, шәһәр дип җавап кайтардың. Син авыл егете бит. Мин авыл егете. Авылдашларың хәзер нәрсә дип уйлап куйды икән инде? Авылдашлар бит үзләре дә күбесе шәһәрдә яшиләр. Хәзер авылда теге яшьләр юк, авылда калучылар юк бит. Әйтәм бит. Менә авылда яшәр идек, авылда бит менә тотып эшләргә эш юк. Авылда яшәсәләр дә шәһәргә, районга барып эшлиләр. Avulga qaytıp öz işini buldururga mümkün İlşat. Мөмкин. Мөмкин. Юк, була кайтасыңдыр бит, көрәк тотасыңдыр бит кулына. Сәнәк. Рәхәтләнеп кирәк, машинага менә утырабыз, кирәгән КамАЗга менә утырабыз, эшләйбез. Аллага шөкер. Әгәр менеджердан нишеткә китсәк, менә иҗатны бер якка калдырып торып, Илшат Сафин тагын нинди өлкәләрдә үзеңне күз алдына китерәсең? Тагын нәрсәләр эшлисең син? Спортта уңышларың бармы синең? Тагын Илшат Сафин, без белмәгән Илшат Сафин пәрдә артындагысы нинди ул? Кичкенә вакытта минем теге теләк бар иде, теге хыял дип әйтим, без ни техника белән бик каты теге ни хыял кешеләр. Әйе. Мин шофер булган булырмын наверное, шулай дип уйлыйм. Теге машинада утырып, һәрвакытта шофермы, нимәне дә техникалар белән. Нәрсәдер эшләгән Теге наверное. башны пеләшкә алып, кулны чыгарып, гаилә ул иң мөһиме. Иршат,